Һәм без анда хаҗ гыйбадәтеннән тыш күп кенә тарихи урыннарны зиярат иттек. Мәккәдә дә, Мәдинәдә дә һәм дәресләр үткәрелде, лекцияләр сөйләнде. Шуңа күрә хаҗ гыйбадәте ул күңелне пакьлау гына түгел, ул белемнәрне арттыру да булып тора. Аллаһка шөкер, елдан-ел хаҗларның, хаҗиларның саны арта бара һәм киләчәктә дә шушы олуг гыйбадәтне башкарырга насыйп булсын. Нияз хәзрәт Сабиров. Нияз хәзрәт Сабиров. Хәзрәт, менә хаҗ кылу елдан-ел кеше арта, ә ләкин анда шартлар үзгәрәме? Оештыру мәсьәләләре анда. Әйе, шартлар үзгәрә, камилләшә. Чөнки тәҗрибә туплана бу өлкәдә. Менә мәсәлән, табиблар турында әйтергә кирәк, алар тәүлек буе хезмәт иттеләр хаҗиларга. Чөнки анда башка климат, башка ризыклар, андагы табигать, мондагы табигать, табигатьтән нык аерылып тора. Шуңа күрә хаҗилар, кайбер хаҗилар нык авырыйлар һәм анда инде табибларның ярдәме кирәк. Табиблар инде тәүлек буе хаҗиларга ярдәм күрсәттеләр. Менә шул шул турыда әйтергә кирәк. Аннары инде тагын елдан-ел дәресләр бирү сыйфаты арта бара. Инде көн саен һәр намаздан соң хаҗиларга дәресләр бирелде. Ул дәресләрне Татарстан хәзрәтләре, мәдрәсә мөгаллимнәре бирәләр. Әйе, безнең мәзһәбкә туры килгән рәвештә шушы дәресләр бирелде. Һәм хаҗилар бик канәгать булды. Ул дәресләрдә хаҗның фазыйләтләре, хаҗның тәртипләре аңлатыла. Күп сораулар туа хаҗиларда. Ничек гыйбадәт кылырга, нинди догалар укырга. Һәм шушы дәресләр зур ярдәм күрсәтә хаҗиларга. Ә яшәү сыйфаты, яшәү шартлары? Яшәү шартлары да яхшы булды, Аллага шөкер. Хәрәм мәчетеннән ерак яшәмәдек, җәяү бардык Хәрәм мәчетенә. Гомумән әйткәндә, бик яхшы узды. Әлбәттә, ул сәфәр сынауларсыз булмый. Анда һәрвакытта сынаулар була. Шуңа күрә аның әҗере дә бик зур. Ул сынауларны үтеп, инде зур әҗерләргә ирешергә мөмкин. Һәм бу гыйбадәт, хаҗ гыйбадәте безгә күп нәрсәләрне аңларга, күп нәрсәләрне яхшырак, тирәнрәк белергә өйрәтә. Безгә сабыррак булыр, булырга өйрәтә. Аллаһ Тәгаләгә итагатьле булырга өйрәтә, хәрәмнәрдән тыелырга өйрәтә. Чөнки ихрам халәтендә кеше күп нәрсәләрдән тыелырга тиеш. Ул үзенең нәфесен тәрбияли. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен тирәнрәк аңлый шушы сәфәрдә. Шулай ук хаҗ гыйбадәте ул туганлашу, дуслашу да гыйбадәте булып тора. Монда шушы сәфәрдә, шушы урыннарда төрле илләрдән, төрле өлкәләрдән төрле халык вәкилләре җыела һәм шунда алар бергә гыйбадәт кылалар, бер-берсе белән танышалар һәм дуслашып та китәләр. Һәм шушы гыйбадәттән соң туган җирләренә кайткач, ул элемтә өзелми. Алар инде аралашуны дәвам итәләр. Рәхмәт сезгә. Яхшы.